Жей ақырында республика театрлары яңа сезонға әзірлік башлый. Бұйыл нинди премьерлар күтілі. Тамашашыны ғажапландыру ауырман. Эфирда таяны нұқтасы тапшыруы студияда Алмазға фият бейсәмсіз. Қайырлы кеш мұқтарам қонақлар, қошығызда түймелер бар. Әгерді олда яңыраған фикір білен келішмесі екен қызыл түймеге басас, келішсәгі зәңгер һәм ақ нейтралитет белгісі. Дұрыстан да яңа сезон башлана. Фәнис әфәнді, міне ниндирек ішлер башқарыла екен жей ойларында? Шонаны қыштан әзірлейлер дейлер мәлі, шындырақ мақал бойынша театрларда жей күні міне әзірлік ішлерін жидди олып баралар ма? Бізде әзірлік ішлері генә түгел, біз ғұмумен ішледік. Жей күні yolға да тоқталғаны болмады театрның. Һәм біздің бит әле театр гына түгел, театр янында бар біздің интерактив комплекс. Аны яңа заман технологиялар белән җиһазландырылган, ул безнең бер менә шушындый тулыландырып тора торган әйбер һәм безнең анда һәр даим экскурсиялар, әңгәмәләр, очрашулар, спектакльләрдән үзекләр, артистлар белән кара-каршы утырып сөйләшүләр, мәсәлән, мин фурсаттан файдаланып, минем белән түгәрәк өстәл булачак 24 сентябрьгә. Хөрмәтле тамашачылар, киләге Шәрык клубына шәйләр ичеп рәхәтләнеп сезнең белән театр тарихына багышланган гына түгел, гомумән бик кызыклы темаларга әңгәмә оештырачакбыз. Һәм безнең яңа проект башланып китте, Тукай һәм театр дип атала, җәй буе җияүле экскурсия. Беренче театрның бинасы кайда булырга тиеш булган, инде спектакль куярга тиеш булганнар, билетлар ничә сум торган, ничек алар күренгәннәр, нинди рәсемнәр ясалган һәм башка бик төрле кызыклы сорауларга җавап табасыгыз килсә, әлбәттә инде Тукай һәм театр дигән менә шушындый җәй буе барган җияүле проектта катнашырга да мөмкин. Демек, әзірлік ішлері бара, ләкин шул вакытта яңа сезон турында уйлаудан тылмыйдыр. Фәнис әфәнде, менә сезнең театрда ничегрәк башкарыла бу эшләр? Җәй айларында менә әйтеп киттеләр, шулай ук эш тукталмый дип. Яңа сезон турында бигрәк тә җитәкчеләр уйлыйдыр инде, менә нәрсәләрне үзгәртергә микән бу яңа сезонда. Тамашачыны ничегрәк гаҗәпләндерергә дип, менә бу юнәлештә нинди эшләр башкарыла икән? Шуннан да безнең театр, Кәрим Тинчурин театры җәй аенда тукталып тормадык. Безнең экскурсиялар гел һәр даим булып торды. Һәм яңа спектакль безнең 15 сентябрьдә чыгарга тиеш. Хан кызы Турандут спектакле. Бу инде татарчалаштырылган дип әйтик. Моны куя Сәрдар Тагировский, ул бер Ядеш исемдә дигән спектакльне куйган инде бездә. Венгриягә киткән татар кешесе, татар җанлы кеше. Менә хәзерге вакытта да онлайн репетициялар бара безнең. Җәй көндә булды һәм дөресен әйткәндә, әйтеп узасы килә, күптән түгел генә 12-13 көнне без Кара Пулатны Булгарда куйдык. Бик беренче тапкыр дип әйтик, шундый форматта бик шундый яхшы, гаҗәеп зур вакыйга булды ул. Менә Минтимир Шәрипович аны дөрес итеп әйтте, ул вакытта да хәзерге вакытта балаларны һәм тамашачыны театрларга шушындый акылга өйрәтәсен килә икән, ниндидер тәрбия бирәсен килә икән, аның өчен табарга кирәк ниндидер алымнар. Аны китаптан укып кына теге нәрсәгәдер өйрәтеп битереп булмый хәзерге балаларны. Ниндидер алымнар кирәк. Шулар белән аларны җәлеп итәргә кирәк. Тарихын да белсеннәр, сәхнәне дә белсеннәр. Китапны укугына түгел, аны бөтенесе укымый да әле. Шушы безнең спектакльләр аша, шушы мәдәнияткә якынрак килсеннәр өчен. Аның турында аерым сөйләшебез әле, Фәнис әфәнде, менә бу киләчәк буңа тапшыру буенча. Әйтеп узасы килә, безнең менә беренче спектаклебез, премьерабыз булачак инде 15 сентябрьдә. Хан кызы Турандут. Аннан соң Татар Софт дигән безнең робот белән улылар катнашында куела торган спектакль. Бу цифрлаштыру елы бит инде бездә бу ел Татарстанда. Һәм робот белән безнең улы артистларыбыз сөйләшү һәм ничек итеп аралашалар. Шушындый спектаклебез чыгачак безнең. Һәм аннан соң Ашина спектакле чыгарга тора. Бу мин әйтеп узам, хәзерге вакытта бу спектакльләр барысы да 22 елны чыга спектакльләр әле. Ашина спектакле чыгасы бар һәм 1100 еллыгы безнең исламны кабул итүгә багышланган, без анда грант тоткан идек. Идегәй спектакле чыгасы бар.
һәм балалар өчен яңа ел спектакль чыгасы бар. Безнең 5 спектакль, 5 Барыстырларны ачып бетермәгез, менә яңалыклар турында әле аерым сөйләшербез. Алар бар менә шушы әсәрләрдә дә, дип әйтик инде, театрларда да, һәм гомумән мәдәният өлкәсендә дә аларга тапшыруның икенче өлешендә тукталырбыз әле. Нилүс Курчак театрында ниндирәк үзгәрешләр көтелә? Яңалыклар дип әйтик, нәрсәгә әзерлек бара, менә башка театрларда аермалы буларак ниндирәк үзенчәлекләр бар? Без инде һәр вакыттагыча тамашачыны шулай шаккаттырырга әзер, һәм быел безнең инде репертуарда яңа елга хәтле шулай ук 5 спектакль чыга. Һәм иң беренче премьера безнең инде сентябрь аенда премьера булачак, Серый шейка спектакле беренче тапкыр безнең өчен марионетка курчаклары белән булачак. Бу шуңа безнең җәй айларында эш тукталмады театрда, шулай ук экскурсиялар күп булды, һәм инде безнең театр, Курчак театры формасы ул инде икенче төрле, бездә һәрбер реквизитны, һәрбер инде декорацияны үз куллары белән эшлиләр. Һәм шушы җәй вакытында шушы спектакльгә Курчаклар инде эшләнеп бетте. Димәк, безнең инде һәр репетициялар бара. Курчакларында әзерләргә кирәктер әле. Шулай. Курчаклар гына түгел, әлбәттә, анда бит аның һәрбер елгасындагы камышында ясарга кирәк, сатып алып кына булмый. Һәрбер безнең инде реквизитларны, аларны үз куллары белән ясыйлар, безнең алтын куллы бутафорлар. Һәм шулай ук безнең инде бик күп фестивальләр. Без менә инде Алла теләсә иртәгә Томский шәһәренә китәбез. Бик зур фестивальгә Шымбай спектакле белән һәм шулай ук бик кечкенә балалар өчен, бәбиләр өчен без Идет Казарага спектакленә алып барабыз. Шулай ук август аенда театрда әле спектакльләр барачак. Һәм яңа елга хәтле biz 5 спектакль әйткәнемчә чыгарачакбыз. Аладдин спектаклен Алла теләсә октябрь аенда, шулай ук татар группасы белән Морау Батыр Авыл Такбай спектаклен чыгарабыз, Туфан Миңнуллинның. Һәм инде яңа ел спектаклен шулай ук көтеләдер шулай яңалыклар. Фәтәвәт, менә монда яңгырады, гаҗәпләндерәбез, шаккаттырабыз дип. Соңгы вакытта тамашачыны нәкъ менә гаҗәпләндерү һәм шаккаттыру белән генә җәлеп итеп буламы икән? Әллә инде менә традицион без ияләнелгән инде спектакльләр белән яисә менә ниндидер шаушулы премьераларсыз авырмы бүген? Менә ничегрәк бәялисез? Сүземне шуннан башлыйм, ул вакытта чынлап та менә бүгенге очрашу бу инде яңа театр сезонына әзерлекне турында фикер алышу. Бу уңайдан билгеле, Аллага шөкер, 13 татар театры эшләп килә, һәм бу гаҗәеп зур байлык. Без аны вакыты белән кадерендә белеп бетермибез. Икенче якта менә яңа кыска гына яңгыраган фикерләрдән шул аңлашыла. Менә алдагы үткән сезонда да театрларыбыз бик актив эзләнү алып барды. Менә Камал театрындагы әлеге яңа проектлар, шул Шәрик клубы белән бәйлеме, ул Тукаебыз белән бәйлеме, яисә Тинчурин театры, яисә балалар театры турында сөйләп барганда да аларның актив эзләнүдә булуы. Менә еш кына театрларны без тәнкыйтьләргә яратабыз. Аларда менә күңелгә ятышлы спектакль күреп булмады, һәм башка. Иң беренче миңа калганда театрны яратырга кирәк. Һәм менә әлеге тәкъдим ителгән спектакльләргә барырга кирәк, алар турында фикер алышырга кирәк, һәм менә шундый уртак нәтиҗәгә шул рәвештә генә килергә мөмкин. Инде алмаз менә синең соравыңа нисбәтле театр шаккатырга тиешме? Бер яктан бәлки гаҗәбрәк яңгырыйдыр. Ахыр чиктә театр бит ул менә синең җан таләбе булырга тиеш. Әгәр дә инде мин үзем татар театрына аның бүйük мәдәнияты белән танышырга теләп барам икән, һәм шуннан күңелемә рәхәтлек алып кайтам икән, шунда караган спектакль мине берничә көн дәвамында озата бара икән тормышымда, кешенең яшәеше, аңына булган рухи азык шуннан гыйбарәт. Дөрес, кайберәүләр аннан шаккатырулар эзләргә мөмкиннәр. Кемдер ял итәргә барам ди. Андыйларга бәлки штынапта теге комедияләр, шуны белән бергә төрле биюләр, төрле формалар белән мавыгалар. Ягъни театр бу очракта ул тамашачы төрле булган кебек, театрларыбыз Аллага шөкер тәкъдим иткән репертуарда аларның ихтыяҗын канәгатьләндерүгә хезмәт итә дим мин.
Анар біз көп тапқыр тиіш деген сөзіне әйтәбіз. Ғұмымен міне тамашашы һәм театр арасында, Фәнис әфәнді, міне не дирек, сіз бұл теманы шулай башлаған едіңіз. Шулық Ментимер Шарипович сөзлерін кетіріп, кімдір әйтті, тәрбияуи функциялы барады, әхлақи функциялы барырға тиіш деп бұл, көңіл ашуда болырға тиіш деп. Міне бұлар барысында міне іштер шикіне біз енді мұнда сөйлейбіз екен, барлық функцияларыны бірлештіріп алып бару мүмкін мұсың бүгін ғұмымен? Әгер де біз енді дүния өзгәрі, тамашашының зауығы, яшайышының, ғұмымен тұрмышының бүгін өзіншәліклері өзгеріп тұра деп әйтәбіз екен. Міне бұл қысаларға ғына сыя аламы театр ғұмымен? Міне білесіз ме, менің әйтіп оздым енді, шыннан да тамашашыны түрлі ұсулар білән театрға кетірге керек. Оларны қызықсындыраға керек. Міне тәрбияуи дейбіз. Тәрбияуи спектакль қойдық, міне келсіндер қорасындар дейбіз енді. Ләкин сенің келсіндер қорасындар, золыңда кіші болмаса, кімді тәрбиялейсің? Нешікте болса, тамашашыны кетіртірге керек, театрға ояқ бастыраға керек. Шуннан соң ғана тәрбиялей башлай алабыз біз аларны. Башта жәлі битерге керек аларны. Оларның қанағаттандырға керек. Міне яшьләр белән яшьләрчә сөйләшергә өйрәнергә керек. Оллар белән олларча сөйләшергә. Бер вакытта да теге 180 градуска бурып атырга ярамый. Булырга тиеш баланс. Булырга тиеш яшьләр тиеш дип әйтәм инде һаман. Булсын ул яшьләр спектакльдә, яшьләр карый торган спектакльдә, оллар карый торган, урта буын карый торган. Чөнки без тамашачының төрле булган шикелле, аларның карарга теләгән әйберләре дә төрле, карарга теләгән спектакльләре дә төрле. Кемдер бик читерек әйберне карый, кемгәдер җиңелрәк әйбер кирәк. Менә андый вакытта мин әйтер идем, менә комедия гына, драма гына, анда мелодрама гына булырга тиеш дигән шикелле сүзләрдә булгалый. Ләкин мин әйтер идем, әгәр дә спектакль яхшы итеп куела икән, аның эчтәлеге бар икән, комедия мул, драма мул, мелодрама мул, трагедия мул, аны тамашачы караячак. Әгәр дә инде без теге менә булсын өчен генә, исем өчен генә куябыз икән спектакльләрне, ул вакытта без булган тамашачында югалтачакбыз. Һәм ул саннарда да сизелер. Ә менә безнең республикада тамашачыларның уртача яше нинди икән, бу хакта рекламадан соң белербез. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында Таяну нокта тапшыруы театрларының яңа сезонға әзірлігі турында фикір алышабыз. Менә уртача яшы турында деген фикірін әйткән идем кеткәнче, бүгін кемнәр йөри? Фәнис әфәнде, шулык бүрек тамашачылармы, яңа буын вәкилләре киләме? Аңлашыла, төрле спектакльгә аның куелышына карап, шулык режиссерына карап, анда нинди теге яшьләр өчен булганмы, анда өлкән буын, урта буын өчен булганмы? Ләкин менә сез игътибар итәсезме? Гомумән, шул бүрек кешеләр киләме, әллә яңалары өстәлеп торамы? Менә ничегрәк белергә, ниндирәк тамашачы конкретно сезнең театрга йөри икән? Ул миңа калса безнең театрга гына түгел, безнең андай комплекс юк, теге тамашачыны җәлеп итәргә дигән безнең булган тамашачыны саклап, аларны яңа әсәрләргә, яңа теге форматтагы куелышларга кызыксындыру буенча алымнар эшләнәдер. Миңа калса, безнең менә мин алда гына сөйләп үткән шушы экскурсияларда, очрашуларда, алар гомумән безнең хәзер ничек дип әйтергә, артистлар белән әзрәк югала башлады элемтәләр, менә шушы элемтәләрне тамашачы белән якынайту йөзенә форсатыннан оештырыладыр дип уйлыйм. Тамашачыга килгәндә, әлбәттә бу бит безнең Казан шәһәре 3нче баш кала, монда безнең студентлар буенча да Россиядә 1нче урыннардан торабыз. Һәм менә безнең яшьләр өчен яратып йөри торган Җан Кисәккәем инде 3нче дистә белән бара. Гыр-гыры кияүләре Крәшен татарларының тормышына багышланган спектакль. Безгә килеп әйтәләр, бу спектакльләрне без студент чакта караган, хәзер инде менә балаларыбыз белән килдек диләр. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, безнең даими тамашачы үзе белән яңа тамашачыны, үзенең гаиләсендәге шәхесләрне, кешеләрне алып килә. Ерак барасы түгел безнең Татарстанның халык рәсеме атказан артисты Салат Фатхетдинов та, ул үзенең бөтен дусларын, танышларын, аның өчен дүшәмбе көн, ул менә башка сыймый торган көн, бер генә спектакльне дә калдырмый, һәр вакыт концертлары булмаганда, без аны үзенең яңа дуслары белән шулай ук сәхнә артында күрәбез. Шуңа күрә миңа калса, тамашачыларның ул өстәлеп торуы һәм төрле тамашачыга менә Фәнис әфәнде әйткәнчә, репертуарда яшьләр өчен дә, өлкәннәр өчен дә, драма яратучылар өчен дә, комедия яратучылар өчен дә репертуарның булуы, ул әлеге театрның тулайым дөрес политикасын күрсәтә торган фактор булып тора. Димәк, бер кеше килә, үзе белән башкаларын ияртә, менә шул система буенча, аннары мин хәтерлим, без 2нче гимназиядә укыдык, 2нче татар гимназиясында, һәм безнең аерым елга бер булса да, бөтен гимназияны җыеп,
алып баралар иде шул театрларга. Камал театрына да, Тинчурин театрына да. Bizde kilerdik, Diyu Peri mesela spektaklin ikinci gimnaziyada sin üçüncü rette ikinci oranda oturup karağanın hali olmaz. Mınday gına yemin Diyu'dan korkabilir. Hem nişte көңілге ойлып қалды, ул вакытта мәсәлән шулук әсәрләрне бер төрле күзәткән булсак, мәктәп укучысы күзлегеннән дип әйтгәндә, аннары бөтенләй башка яктан чыгыз. Һәм ул сиңа бит ничектер барыбер, шул яктан да кызык. Әлбәттә, менә бу балаларга бүген без инде әгәр дә яшь буын турында фикер алышабыз икән, нәкъ менә шушы театрларның ничектер әһәмиятен дип әйтикме инде. Без һаман теге саклап калу дип дигән фикерләр монда яңгырый. Монда саклап калу гына түгел, әле үстерү өстендә дә эшләргә кирәк бит. Ни өчен без һаман саклап кына калырга тиеш дигән сорау туа. Һичшиксез шулай дип саныйм мин дә. Бәлки фәнис бу очракта ул Камал театрының үз тамашачысы бар аның. Билгеле бер дәрәҗәдә инде ул сыналган һәм уларның һәрбер премьерасына атлыгып йөри торган. Шул вакытта билгеле һич кенә дә яисә Камал театрына, Тинчурин театрына теге аларның үзләренең тамашачысына дип айырып кую да ярамыйдыр. Шул вакытта мин чынлап та үзем дә күп кешеләрдән ишеткәнем бар. Менә мин бу театрга яратып йөрим дип, теге исә бу театрны сайлаучылар бар. Икенче яктан һәр театрның билгеле аның ичке сәясәте шуның белән оештырыла ки, ул мөмкин кадәр киңрәк тамашачыны үзенә тартырга тели. Монда күп төрле сәбәпләр белән бәйле булып, аның берсе бүген аеруча зур сораулар һәм бәхәсләр уятканы ул репертуар белән бәйле. Ягъни тәкъдим ителгән репертуарда һәм яшь буын өчен һәм өлкәннәрнең күңеленә ятышлы әсәрләр бармы дигән сүз. Икенче яктан ул театр белән кызыксыну белән бәйле. Мәсәлә бит ул кара-каршы. Театрга барасың икән син, күрәсең. Бармыйча гына син аның кызыклымы, юкмы икәнлеген ничек беләсең? Шуны кебек һәм менә бу син куйган сорауда да яшь буынны театрга тарту мәсьәләсе һичшиксез ул һәрвакыт бәхәсләр уятып килгән, бүген дә бәхәсләр уята. Мин бай дип саныйм. Татар театрлары Аллаһ бүген эшлиләр икән. Менә аларның эшчәнлеген яхшыртырга булган тәкъдимнәрне әйтергә кирәк. Ләкин шул вакытта менә бу яшь буынга нисбәтле аларга яраклашу дигән әйбер булырга тиеш тә түгелдер. Чөнки ул яраклашу киресенчә башка сәясәттә булып, театрның шундый кызыклы булуы, үзенә җәлеп итә алуы, аны менә Фәнис әфәнде дә әйтте бит. Театрга килсен ул. Театрга килгән бер кеше ул аннан аерылмый. Ул аны үзенеке итә. Һәм шуннан соң инде репертуарны сайлый башлый. Менә шуңа ирешү аеруча мөһим. Театрларга әле репертуар белән генә түгел. Хәзерге вакыттагы тамашачыга күбрәк кирәк комплекслы әйбер бирү. Театрда спектакль карарга гына түгел, аның әле янында булсын, шулук музейда, шулук кафесында булсын, аннан соң шулук булсын кемнәр беләндер очрашуларда, ниндидер кичәләрдә узып торсын. Көндез белән анда менә безнең хәзер узакламый булачак bir бик яхшы яңалык та әле бер җирдә булганы юк. Сентябрь айында, хәзерге вакытта әйтмим, сентябрь айында күрерсез, Россиядә югалар улай бер, чит илдә дә белмим бар микән, юк микән. Аны да кертеп җибәрәчәкбез. Һәм төрле очрашулар, безнең оркестрыбыз бар. Оркестрның үз кичәләре булып тора. Спектакльгә хәтле килеп, аның белән таныша алалар. Менә шундый комплекс ясарга. Димәк, бары тик спектакль белән генә шикләнергә тиеш түгел һәм бүген шул гаҗәпләндерү турында фикер йөртәбез икән. Нәкъ менә спектакль тирәсендә тагын өстәмә ниндидер кеше күңелен күрә торган чаралар да булырга тиеш дип әйтмәкче буласыз. Шулай булырга тиеш. Хәзергесе дисез, димәк, элеккегеләр белән аерыламы инде? Элек спектакльдә яраган булып чыгамы инде? Элегрәк киләләр иде. Әле миндә хәтердә, ул 2002 еллар булса да, әле бик Иракка китеп булмаса да инде үзләре белән пакетка салып туфлиләрне алып киләләр. Ул туфлиләрен киеп, итекләрен салып, анда теге сапожкаларын салып, шул туфлиләрне киеп чыгалар иде. Элегрәк әле баллар да оештыра идек. Но безнең хәзерге вакытта да бар, кавышулар оештыра торган кичәләр бар безнең. Кафеда утырып шундый кичәләр уздырабыз. Рабит Батуллалар белән, язучылар белән очрашулар оештырабыз. Менә андый әйберләр дә бик кирәк. Аннары тамашачы яшы турында әйтәбез икән, Курчак театрында ничектер барыбер балалар өчен генә дип кабул итәләр. Чыннан да шулаймы бу? Әллә инде ул олылар өчен дә һәм шулык балалар өчен дә тигез роль уйныймы? Курчак театры гомумән ул инде аның инде историясын укысаң, ул инде әлбәттә өлкәннәр өчен уйлап табылган. Чөнки ул инде Петрушкадан башланган һәм без инде хәзерге менә бүгенге театрда Илгиз Гизнурич җитәкләгән театрыбызда
инде шып-шынлап әйтеләбез, бездә өлкәннәр спектакле бик күп. Чөнки Россия шәһәрендәге театрларда, репертуарда бездәге кебек инде спектакльләр юк әле. Анар бит инде театрны шул без тәрбияви роль алып бара дибез. Димәк, монда балаларын тәрбияләгәнче өлкәннәрне дә тәрбияләү бара. Юк, нишләп? Безнең бит ул өлкәннәр өчен генә түгел. Безнең шулай Гогольнең Ночь перед Рождеством спектакле бар, ул әлбәттә кич бара. Тик аңа барыбер балалар белән дә киләләр. Әлбәттә мәктәп балалары белән. Һәм ул бит бик яхшы. Гафу итегез. Ул бит беләсезме ничек? Бездә инде аны әйтәләр для семейного просмотра дип. Анда спектакльләр бик күп. Һәм барыбер театрларда миңа калса эзләнү булырга тиеш. Безнең Илгиз Гизнурич ул ашык кеше. Һәм безнең белән дә сөйләшә, киңәшә. Һәм ул гел эзләнә. Ул ниндидер яңа формалар эзли. Нәхәр марионетка курчагы белән спектакль куяр өчен ул инде иң алдынгы 1-5 алтын битлек алган Виктор Антоновны лабораторияга чакырды башта. Үткән сезонда. Хәзер инде менә аның белән Алла теләсә Аладдин спектаклен ясаячак. Һәм аның алымнарын алып Серый Шейка спектаклен чыгаралар. Ул барыбер театрның сыйфаты булсын өчен туктап торырга ярамый. Режиссерлар, шулай актерлар эзләнеп торырга тиеш. Һәм өлкәннәр спектакле, әлбәттә без нишләп тамашачыны шаккаттырдык дибез. Әлдермештән Әлмәндәр спектаклен без 3 сәгать уйныйбыз курчаклар белән. Һәм без аны инде менә 2нче сезон уйныйбыз. Заллар безнең туп-тулы. И бер кашанда бер спектакльдән дә безнең торып курчак театр бит балалар өчен дип чыгып киткәне булмады. Беркемнең алай. Һәр вакыт чыкканда көтеп торалар, шып-шынлап көтеп торалар, рәхмәтләрен әйтәләр. Сәхнә артына да керүчеләр бар. Димәк, без дөрес юлдан барабыз. Димәк, ул эзләнү кирәк. Фәнсәс нәрсә дөрес Менә минем нәрсә әйтәсе килә, менә дөрес әйтте. Чыннан да әгәр дә инде эзләнүләр дә булмаса, эзләнүләр гел кирәк һәм үз өстендә эшләргә кирәк. Менә татар халкының бер әйткән сүзе бар бит, әле азапланмагыз балаларны тәрбияләп, үзегезне тәрбияләгез дигәннәр. Чөнки балалар сездән күрәләр. Менә шуңа күрә алар да менә шушы безнең эзләнүләрне күреп, безнең эзләнүләрнең нәтиҗәләрен күреп, шулай итеп үссәләр, без үзебезне тәрбияләгән булып чыгабыз. Һәм балалар безгә карап тәрбия алачаклар. Куелган сорауларның берсе, менә Алмаз синең тарафында әйтелде, ул кат-кат театр кешене баланы тәрбияләргә тиеш дип. Мәсәлән, теге артык гадиләштерү дип аңлашылмасын иде. Ягъни театр ул максаттан рәвештә үгит, нәсихәт бирә торган урын түгел. Театр үзенең әсәре белән, аңа салынган идеясе белән кешене уйландыра. Гыйбрәт алдыра, ие. Шуңа күрә Тукаебызның атаклы сүзләре театр яктылыкка нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә дигән сүзләре һәм аның гыйбрәт урыны булуы, шунда гына күреп, укучымы син, мәктәп баласымы, яисә өлкән кешеме, без барыбызга гыйбрәт алырга тиешбез. Бу мәсьәлә әле дә баягы кайтып кала спектакльнең сыйфатлы булуына. Анда салынган әдәп, әхлак кыйммәтләр, анда салынган милли кыйммәтләр һәм аларның яклануы. Шуңа күрә дә теге үткән сезон дәвамында да кайбер урыннарда бәхәсләр күтәрелде бит. Әйтик, татар театрлары алар көнбатыштан үрнәк алырга тиешме рус театрларыннан? Анда ялангачлык, яисә тупас сүзләр яңгырарга тиешме, юкмы? Тормышта бар бит ул. Ник яңгырамасын дигән фикерләр дә яңгырады. Ләкин мин уйлыйм, менә коллегалар да әйтерләр дип уйлыйм мин бу турда фикерләрен. Татар театры үзенең башлангычында ук әдәп, әхлак театры булган. Һәм ул татарның иң матур сыйфатларын яклау, саклауга үзеннән гаҗәеп зур өлеш керткән, телне яклауда, саклауда аның ролен беркем дә кире какмас. Һәм бүгенге көндә дә Аллаһка шөкер шуны саклап килә, һәркайда сакларга тырыша. Бер генә минут. Менә эзләнү буенча безнең бит инде менә Галимҗан Ибраһимовның Адәмнәр спектакле бар шулай ук. Без аны уйныйбыз. Ул безнең репертуарда айга 2 була. Һәм ул спектакль безнең инде алтын битлеккә дә 5 номинациядә чыкты. Һәм менә хәзер ул безнең Екатеринбург фестиваленә дә бара. Ул Петрушка Великий фестивале, ул Курчак театрында иң зур, иң шундый
үлкен фестивальлер болып шытлана. Анар елсам өзгеріштер де бар, репертуар ничек сайлана, Фәнис әфәнде. Менә әгәр дә без шул ук яңалыклар кертәбез дибез икән, монда аерым киңәшләр шу барамы? Ниндирәк менә процессны беләсе иде? Ничегрәк яңа елга менә ниндирәк әсәрләрне чыгарабыз дигән фикер алышу бара икән. Яшьләр ничек җәлеп итү шул башка режиссерларның әсәрләрен кертү. Бу эш ничек көйләнгән? Гомумән сезон алдында. Монда инде безгә режиссер белән директорны очраштырып сөйләшергә кирәк. кирәк. Камал театрыннан бүген сез вәкил буларак килдегез. Безнең мәсәлән яңа ел алдыннан шул ук мин аптырыйм эзләнү дибез. Безгә хәтле бит велосипед уйлап табылган нәрсәгә эзләнергә соң. Булган әйберне сыйфатлы, милли ахәңне югалтмыйча, татар милләтендә булган бөтен рухи кыйммәтләрне югалтмыйча, бәлки аларны бераз күпертебрәк чыгарга кирәктер. Миңа калсамда ниндидер яңа формалар, ниндидер мондый нәрсәләр уйлап табу турында эш барырга тиеш түгел. Безнең энергия һәм финанслар шуңа китә кебек. Мәсәлән, миңа яңа ел алдыннан әйттеләр, балалар өчен берәр музыкаль әйбер язырга иде ди. Безнең Аллага шөкер бик зур оркестрыбыз бар. Ул оркестр инде безнең бөтен хайран гына Россия калаларында үзенең концертлары белән чыкты. Һәм мин, мәсәлән, үзем сценарийлар язып, бик матур программа төзеп, 20-сенә нинди матур көнне Сәйдәш аланында Сәлих Сәйдәшевның шушы наратлар алдына чыгып үзенең яңа музыкаларын иҗат иткән аланда фестивалебезне тәмамладык. Менә шушы оркестр белән яңа елга балаларны ничек җәлеп итәргә кирәк дигән сорау туды да, без инде оркестр белән махсус вакыйгалар уйлый башладык. Бүгенге көндә менә балаларга нәрсәләр кызык, алар бит инде фэнтезилар карыйлар, аларга бит инде шушындый хыялый бер ниндидер тормыштан аерылып китеп үзләрен герой итеп күрсәтәселәр килә. Менә шушы геройлыкка барырга, нәрсәләргә ия булырга кирәк дигән мәгънәне салдык та, Малай бүре һәм Шымбай дигән спектакльне яңа елга эшләп чыгардык. Менә шулай туды мәсәлән безнең. Тагын ниндирәк спектакльләр бар? Барлык серләрне ачып бетермәгез. Һәм тагын татар театрлары чыннан да татар халкына ничек хезмәт итә икән? Бу хакта без тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Аерылмагыз безнең белән калыгыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нокта тапшыруы театрларның яңа сезонга әзерлеге хакында фикер алышабыз. Безгә инде тапшыруның икенче өлешендә Раил Садриев килеп кушылды. Раил әфәнде, сезне сәламлыйбыз. Сезнең театр ниндирәк әзерлекләр башкара икән? Җәй айларында нинди эшләр башкарылды? Яңа сезоннан нәрсәләр көтәргә? Шул хакта сөйләсәгез иде. Җәй бу эшләдек дип әйтеп була. Бу елгы сезон, үткән сезон инде фестивальләрдә йөрергә туры килде. Әле тагы 4 фестивальгә барасы бар. Һәм үзебезнең фестиваль үткәрәсе бар. Евпаториядан, Кырымнан кайтып төштек. 11-нче, 8-нче июльдә, шуннан 11-нче киттек. Отпускка чыктык менә. Хәзер эш юнәлештә репетиция бара. Эшкә бүленеп менә. 2 сентябрьдән бездә башлана лабораториялар. Сәнгать лабораториясе, театраль лабораториясе, режиссерлар лабораториясе. Алар беткәчне түгәрәк стәл була. Аннан соң инде башлана үзебезнең халыкара фестиваль Буа ясылык диалог киңлегендәге дигән фестивальне, театраль фестивальне үзгәртеп, сәнгать фестиваленә ул хәзер бүтәнчә аталып, Апас Тетюши Буа, культурный дуга, Апас Тетиш Буа, мәдәни дуга дигән исем астында шундый башланып китәчәк. Демәк, шул яктан да гаҗәпләндерәс. Безнең беренче өлештә менә шул гаҗәпләндерү, халыкны шаккаттыр дигән сүзләр яңгырады. Сез ниндирәк мөгез чыгарырга җыенасыз бүген? Фестиваль үзе бер мөгез инде. Аннан соң инде безнең эш премьера, шунда күрсәтәбез килгән экспертларга, тәнкыйтьчеләргә. 8 көн эчендә менә шундый. Аннан соң кайтып китәбез. Бер көн кунабыз да буада, Аллаһ буйрса, китәбез яңадан Кара диңгез буена, Новороссийская фестивальгә. Аннан кайтып ушлый Астрахань татарлары янына керәбез. Астраханьда менә без Волгоград татарларына, аннан кайтабыз Буа кирип чыгабыз да, икеннән Мәскәү татарларына һәм Санкт-Петербург татарларына октябрь башына барып җитәбез. Фестивальләрдән чыкмыйсыз да инде быел сезонда. Аннары Юк, фестиваль белән гастроль бергәләп бәйле. Сөйли башлагансыз менә яңалыклар турында әйтеп бетермәдегез. Менә минем дә бит бар бит әле яңалыкларым. Санкт-Петербургта Александринский халыкара театр фестивалендә безнең мөхаҗирләр дигән спектакль катнаша 2 көн буе куябыз. Берничә ел элек без анда Хуҗа Насретдин алып барган Санкт-Петербургка, андагы тамашачы шул хәтле безгә сусаган, зарыгып көтеп калды.
менә форсаттан файдаланып, мен 20 һәм 21 сентябрьдә тамашачыларыбызны шунда чакырам. Инде ноябрьдә безнең күрше ут күршеләребез Башкортстанга, Уфага, анда 2 театрда, Нур театрында һәм Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры бинасында чыгыш ясаячакбыз. Инде билетлар күптәннән сатуда, берничә рәт кенә калган. Ашыгыз, алып калырга, аннан соң без килеп җиткәч кенә ничек эләгик, ничек кая утырык дигән сораулар булмасын өчен әлеге фикеремне әйтеп китәсем килә. Билет сату дигәннән бу мәсьәләгә аерым тукталасы иде. Шуннан да билет сату эшчәнлеге ничек бара икән? Элек проблемалы мәсьәләләр дә бар иде дип сөйләде. Хәзер, мәсәлән, шул ук театрларның сайтларын ачсаң, әле анда бөтенләй билет калмаска да мөмкин. Бу нәрсә дигән сүз? Хәзер халык әлеге әсәрләргә, әлеге спектакльләргә мохтаҗ дигән сүз Мәфәт әфәнде. Ничек уйлыйсыз сез? Ул бит димәк күрсәткеч, төп күрсәткеч шул бит инде. Билетлар сатылганмы, сатылмаганмы да күп сөйләргә була театр турында. Һәр хәлдә, беләсез, менә премьера спектакльләре һәрвакыт анышлык белән уза. Казандагы, Буадагы театрларыбызда. Бу үзе бер зур күрсәткеч. Чөнки татар халкы театрлы халык, һәм ул театрны ярата, без моны аксиома рәвешендә әйтәбез. Икенче яктан, хәзер инде электрон билет алу мөмкинлеге бар. Бу тамашачыга эшне күпкә җиңеләйтте. Шуңа күрә өйдә инде баласы, әтисе, әнисе үзара сөйләшәләр дә, әйдә барыкмы дип, әле барып аяк белән атлап барасы булса кассага, кай вакыт ул бәхәс уятырга мөмкин. Директор районнарда яшәүчеләргә проблема иде. Монда инде 2-3 минутта хәл ителә ул. Bu яктан һич шиксез. Аннан соң анда бит сайтта кемнәр уйный, фотолары, спектакльләрнең Хәтта кайсы урында утырганнарын да күренеп тора. Видеолары, анда тулы мәгълүмат һәм тамашачыга шул хәтле якын. Моны безнең театр башлап җибәрде. Татарстанда, Россиядә ул 3 кенә театрда беренчеләрдән электрон рәвештә билет сату системасын дип әйтәсем килә инде. Һәм алай гына да түгел, без бит әле хатлар, чакырулар җибәрәбез. Без даими тамашачыларны күзәтү мөмкинлеге бар. Иң күп билет алган тамашачылар бар. Безнең хәтта бер сезонда 67 билет алган кеше булды. Без аларны үзара әле сезон алдыннан билгеләп үтәбез. Шундый мөмкинлекләргә дә юл ача. Алдагы кебек, Фәнис әфәнде, проблемалар бармы билет сатуда? Пушкин картасы белән хәзер Аллага шөкер, менә ул Пушкин картасын кертеп җибәрделәр. Әле алга таба тагы берничә төрле картада чыгарга уйлап торалар. Ул булса тагы да бик әйбәт булыр иде. Чөнки барасым килә, ләкин акчам юк дигән кешеләр дә бик күп. Менә без гастрольләргә күп барган вакытта депутатлар белән манда үзебезнең белгән теге директорлар белән, төрле организациялар белән шулай итеп эшлибез. Алар күчереп билетны алалар да, һәм без ул билетларны теге билет алалмаган семьяларга, кешеләргә шулай итеп таратабыз кай вакытта. Чөнки күп кенә семьяларның ипи алыргамы или билет алыргамы дигән менә шундый вакытларда күп. Һәм инде менә бу Пушкин картасы белән Аллага шөкер 10 меңнән артык менә бу сезонда гына без эшләдек. Аның белән бик яхшы ысул дип әйтер идем. Пушкин картасына кемнәр файдалана ала? Бәлки кемдер Пушкин картасыннан 14 яшьтән алып 22 яшькә хәтле бөтен кеше файдалана ала. Һәм ләкин аның бер Пушкин картасы белән файдалану өчен ул ләгәргә тиеш шушы списокка. Пушкин картасына басыз әле. Ничә басмыйм, белмим. Безнең Пушкин картасы белән, мәсәлән, билет алып, килеп, театрга кереп, фотога төшәләр дә 40-70 кеше чыгып китәләр. Билет ала алмыйча, үзенең тамашачыларының, безнең үзебезнең тамашачыларның кирә алмый калганнары бик күп шушындай очраклар булды. Шуңа күрә монда Пушкин картасы ике яклы. Менә беләсезме нәрсә? İki yağı da Кайчан килә ул андый тамашачы Пушкин картасы белән алып. Аларны башларына сугып билет алдыртсалар. Андыйлары да кире кайтып китәләр. Әгәр дә үзләре теләп алалар икән, алар кайтмаячак. Шуңа күрә монда билет саткан вакытта административ ресурс белән сату түгел, ничектер җәлеп итәргә кирәк, үзләре теләк белә алсыннар. Теләп алсыннар. Нинди өстенлекләре бар? Сез Üstünlükleri бик күп. Бик күп üstünlükler. Пушкин картасы килеп чыгу, ул күп театрларны, менә безнең кебек кичкенә районнарда булган театрларны, Академия театры бәхәссез ул Казанның уртасында, Татарстан бердә басып тора. Бит менә Әтнә театры, Минзәлә театры, һаман тәгәрмә эчендә без, менә безнең театр Пушкин картасы белән каягына барма, тамашачы килә ала. Хәтта шулай итәләр, менә үзе теге куып китермиләр бит, тамашачы Пушкин картасы буенча баласында анда акча бар ниндидер. Әнисенең киләсе килә. Шундый шартларда була. Әниләре килә, әбиләре килә кай вакытта.
Бик тамашачы берме-бер артты, берничә тапкыр артты. Шугалык бераз иркен сулап куйдык без. Каягына барма, шул Пушкин картасы белән хаман саллар тулы. Аллага шөкер. Анар тагын бер мәсьәлә бар. Эшләп алуда, әле ул вакытта, менә безнең театр гына 6 миллион артык. Акчаны шул Пушкин картасы белән генә эшләдек. Әле бу ярты елда гына. Анна бит тагын бер мәсьәлә белән бик төп мәсьәләне күтәреп, бүген гомумән театрга бару кыйммәткә чыгам. Дилүсмә кыйммәтме билетлар? Әйдәгез бәяләрне әйтик. Ничә сумнан алып, ничә сумга кадәр бүген бәяләр һәм һәркемнең дә кесәсеннән килә торган хәлме бу? Менә Пушкин картасын алсак, мәсәлән, менә бездә булган хәл инде ул. Ул студентлар өчен бик кирәкле бер булды. Бездә студентлар бик артты. Менә кичке өлкәннәр спектакленә безнең өстәмә спектакльләр көнгә 2-не куйганнары юк иде. Менә Пушкин картасы барлыкка килгәч, студентлар җыелышып, группалар белән бергә ала башладылар. Ул чынлап. Һәм менә шулай безнең спектакльләр әлбәттә артты, һәм студентлар өчен миңа калса, ул инде театрга йөрүгә файдалы. Студентлар аерым категория инде. Менә бәяләр турында әйтик әле. Бәяләр Директ бәяләр бүген. Ничә сумнан алып? 400 сумнан алып 1200 хәтле булырга. Әйе, сезнең нинди бәяләр? Безнең дә шулай ук 500 сумнан алып 2000-гә хәтле җитәргә мөмкин. Бу инде зур залдагы сүз бара, инде кечкенә сәхнәдә 400-дан алып 1000 сумга хәтле без. Димәк, һәр теләгән экскурсияларның аерым бәянда 200-300 сум булган экскурсиялар бар. Кыскарак булса. Шулык шарык клубына мәсәлән безнең билетлар 300 сум, һәм инде түгәрәк өстәлләр мин алда әйтеп киткәнчә ансы 500 сум. Шулай ук Пушкин картасын кулланырга була. Менә шул өстәмә спектакльләр искә төште. Безнең дә сорау булган спектакльләрне Пушкин картасы Татарстан көне уңайы белән үткәрелә. Битне хәзер спектакльләр куела. Мисал өчен кирип карыйбыз икән сайтка. Әйтик, Камал театрында алар куя торган спектакльләр 280 сум, 300 сум. Бу инде мин уйлыйм, кыйммәт дип бер генә кеше дә әйтә алмас дип уйлыйм мин. Безнең дә бар. Вакытына карап шулай куела инде. Төрле вакытта төрле бәядә булырга мөмкин. Чөнки җәй белән кышны чагыштырып булмый. Һәм премьер спектакль белән кип барган спектакльләрне чагыштырып булмый, шуңа күрә була ул анда әйтер. Аннары шулук билет сату мәсьәләсенә менә Раилә фән нинди кыенлыклар туа, тамашачыны җәлеп итү менә ничегрәк әлеге эшчәнлек алып барыла. Бүген бит инде бөтенләй башкача замана дип әйтик. Шулук гаджетларны файдаланалар, маркетинг дигән төшенчәләр бар анда, төрле яңа һөнәрләр барлыкка килә. Аны бит әле спектакльне куйдың гына түгел, элекке кебек бөтенесе менә аны белә, киләчәктәр дигән түгел. Менә яңа платформаларда кулланырга, менә монда ничек эшләргә икән? Юк, һәр инде әлбәттә бөтен нәрсә интернетта. Интернетта булгач инде барасы урынга, менә без бастырып барырга тиеш Волгоградка, Астраханьга, Санкт-Петербургка. Безнең анда билетлар сатуга киреп чыкты. Июль айында ук сатыла. Әгертеңгә менә сату буенча төрле нинди мөмкинлекләр бар. Шул регионда бара торган җирдә мин үзебездәге тәгәрмәчтә булгач күбрәк йөргән театр турында сөйлим инде. Кем стационарда, алар да чыккалап керәләр. Шуңа күрә аларда барганда ул районның бар икән, нинди мөмкинчелеге бар икән Баулыга. Баулда нинди баранда, нинди газетаның, һәрбер газетаның сайты бар, администрациянең үзенең сайты бар, районның үзенең бер шундый бар. Һәрбер нигә керәсең, үзе театрның инде җәлеп итә торган үзенең булга тиеш сайт эшләргә тиеш шундый әлбәттә ул бөтен театрда бер төрле түгел, кемдә күп ничек карап мөмкинлекләргә карап ташланылар. Менә яңа әйләнеп кайтыйк, шул Пушкин картасы турында әйтәм инде. Ул карталар күп булачак. Чехов картасы менә кертергә җыена Госдумага шундый инициатива белән чыктылар. Ул пенсионерлар өчен, балалар өчен булырга тиеш. Чөнки бу 14 яшьтән 22 яшькә кадәр буын, ул киләчәк безнең тамашачы. Без ул буын менә караганнардыр. Кемнәр бу сорауны ниткәннәр, өйрәнгәннәр. Чөнки ул буын иң әс театрларга йөрүче буын. Ничә яшьтән алып ничәгә кадәр? 14-тән 22-гә кадәр. Шуңа күрә шушы картаны уйлап чыгаралар. Алар чөнки күбрәк интернетта бүтән җирдә алар театрларга бик сирәк, бик аз килә. Бу да бит театрда шундый статистика бар, кем санагандыр белмим. 3%, 5% халык кына йөри. Бүтән гомумән бүтән минең, ирләр, ир-атлар 13% кына киләләр театрга. Шундый статистика да бар. Бу менә шундый буларның булуы чараларның. Аннан соң бер килгән кеше икенчегә әйләнеп китә торган гадәте бар. Бер караганда ул гомердә килмәгән кешеләр бар шундый. Театр янына үтеп китәләр. Инде шундый кино театрлар бар. Интернет нәрсә генә юк хәзер. Әйне театрга кирип чыгарга нәрсә бар синең анда? Аяк бастыра. Аяк бастырга. Менә бер аяк баскач ул шир шикелле бит инде. Әле спектакльдә шундый туры килсә аңа аятышлы. Ул аны башка җәлеп итә. Менә башка тамашачылар ничек җәлеп итәргә һәм шулай инде театрлар һәркем йөрү мөмкинчелеге бармы юкмы? Бу сорауларга да без тапшыруның икенче өлешендә җавап бирәбез рекламадан соң.
Татарстан Яңа ғасыр телеканалында Таяны нұқта тапшыруы театрларның яңа сезонға әзірлігі турында фикір алышабыз. Менә тагын бір сұрауға жауапта бастайды. Уңышлы спектакльні нәрсә билгелей? Менә уңышлы спектакльләр бар бит һәркемнең репертуарында, уңышсызраклары бардыр. Фәнис әфәнде, менә ничек сойлана ул? Кайсылардыр репертуардан төшеп кала? Классик инде ел сайын куелучы әсәрләр бар. Һәр театрның үзенең беренче итеп, менә премьера итеп генә түгел, нәкъ менә иң беренче булып сезонны ачып җибәрә торган спектакль итеп. Менә бу эшләр ничек башкарыла? Шулай ук кеше санына карап билгелисезме? Кемнәр хәл итә менә бу мәсьәләләрне? Менә безнең квартал сайын анкетирование дигән әйбер бар. Без анкеталарын таратып, аларга сорауларга җаваплар алабыз һәм анализ ясап карыйбыз. Ничегрәк булган. Һәм премьера вакытында күбрәк безнең рекламный отдел бар инде. Алар йөриләр, халык арасында төшерәләр, сораулар бирәләр, җаваплар алалар. Менә аларында утырып ахырдан уртага салып сөйләшәбез. Ничегрәк булган? Яшьләр күбрәк килгәнме? Олылар күбрәк килгәнме? Ниндирәк теләкләре бар? Теге безнең менә директорлар анда администрациягә барбер дөресен әйтми халык. Үзләре арасында йөргән кешеләргә алар уже әйтәләр. Аннары социаль челтәрләрдә күбрәк чыга башлый. Шуңа күрә без аларны гел тикшереп барабыз, ниндирәк спектакльләр булырга тиеш. Һәм спектакльгә туры килми. Кай вакытта менә синнән яхшы спектакль булыр дип көтеп куясың, тамашачы кабул итмәгәне була. Аннан соң тагы бер ягы бар, артык озын спектакльләрне хәзер тамашачы бик кабул итеп бетерми. Дөрес, менә Фәниснең Наилишнең сүзен итәтеп, мин Иранда булдым 20-нче елда. 8 көн Иран театрына көн сайын 4 спектакль карый идек. Анда бит яулык бәйләп уйный хатыннар. Һәм Ират хатынга калырга тиеш түгел. Тирәдү. Шуңа да карамасам 1 сәгать бара спектакльләр, 1 сәгатьтән күп барган спектакльләр юк. Шу искитмәле халык тулы заллар инде, болай да халык күп. Шу коллективга карыйсың. Онтылып та китә инде халык, хатын-кызның җавап бәйләгәне, тотынганлыгы теге нинди шундый. Минемчә менә шундый искәртеп әйтәсем килә тагы бер кат. Чын сәнгать җимешен ул нәрсә, аны тагы бер кат карыйсы килгән тиеш. Картинамы ул, киномы. Безнең буада, мин бүтән театрлар турында әйтәм. Кичкенә шәһәр 18 мең. Мин сәлә шулай ук, әтмә тагы да кичерәк. Безнең шәһәр, шәһәрләрдә шундый әйбер бар. Город посмотрел. Теге шәһәр карады. Аны бит инде бездә әле урыслар ничә процент, чуашлар, аны бөтенсә килеп татар спектакль карамый бит. Карады да примерно 4-5-тән күп күрсәткән юк. Зифа Кадыровны 18 күрсәттек. Әле һаман бара. Шыбага спектакль үзе безнең ниләрдән алып язылган, әле күрсәтәбез. 9-12 булды инде ул. Мин менә шушы критерийларны карыйм да, bu meydam тамашачы артамы хәзер бу Пушкин картасы белән дә бәйлдер, бүтәне белән дә бәйлдер. Тамашачы дип башладым. Я булмаса шушы нидер ихтыяҗ бармы? Я булмаса без инде теге шымара башладыкмы? Безнең профессиональ дәрәҗә күтәрелдеме дип. Монда төрле әйберләргә таянып эшләргә кирәк. Чөнки кеше 20 метрга шундый бар язык кашы булган ул сәнгати биеклекне күрсәтә торган спектакльләр бар шундый. Анага халык ак итеп бирми. Фестиваль спектакльләренә шулай йөрмиләр бит. Килеп керәсең, кирәк кеше менә шул 3% берсе. Ул шундый үзенең дөньясына, сихри дөньясына кирип китә. Аннары хәзер без тапшырган күбесендә әдәби материал. Аннары бит инде без тапшыруларның күбесендә тагын бер фикергә юлыктык. Хәзер ничектер барыбер кыскача гына клиплы фикер йөртү дигәнрәк яңа төшенчә дә килеп керде. Шул ук социаль челтәрләр ярдәмендә кешегә тиз һәм кыска кирәк. Ничектер узун теге күләмле безнең әсәрләрне дә укымыйлар дип әйтәләр, тәнкыйтьләргә яраталар. Шул спектакльләргә дә кагыламы, Фәнис әфәнде? Без беләбез, сезнең Камал театрында әле гомумән 3 трактан тора торган әсәрләрдә көтелә дип. Менә кешеләр бүген шул ук 3 сәгатьлек, 4 сәгатьлек әсәрләрне карап утырырга әзерме гомумән? 3 көн бара торган нишләп әзерлектән түгел бит. Менә яңгыраган фикер монда тамашачыга кызык икән. Ул аның үзенең эчке рухы белән, дөньясы белән туры гына килеп калмый, аны ничек тагы бер башка күтәртеп җибәрергә ярдәм итә икән. Нишләп буларны карамаска тиеш. Сугыш һәм тынычлыкны 6 сәгатькә якын карап чыктык бит әле. Шым утыртмый тавыш та чыгармыйча безнең Казан тамашачысы карап утырды. Менә куеп карыйбыз инде 5 сәгатьлек спектакль мөхаҗирләр ирдәүкә булганчык еллар 2 тәнәфес белән бара торган. 7 ноябрьдә тамашачыбыз әзер микән, юк микән, менә шуннан соң яңа Таяны нуктасына килеп бу теманы кузгатырбыз дип уйлыйм. Ихтыяҗ бармы? Беләсезме, менә яңа сезонга әзерлек көннәрендә мин барбы үткән сезонның да кайбер әсәрләрен, спектакльләрен күз алдымнан үткәрдем. Үзем караган, үземнең күңелемдә калган.
Миңа калганда менә барыбер әдәби драматик материал яхшы булган, сыйфатлы булган очракта гына спектакль уңышлы чыга дип саныйм мин үзем. Бу очракта инде драматургиябез көчле булырга тиеш дим. Шуңа күрә бүгенге сөйләшү ул нәкъ драматургларга да сезон алдыннан бер этәргеч булсын иде. Активлыкка дип әйтәсем килә. Аллаһа шөкер, менә бу яңа татар пьесасы конкурсларда гел үткәрелеп торсын дип. Шул Камал театрында караган спектакльләремнән беләсезме, менә бу кеше залда караган шигъри спектакль, бәлки мин әдәбиятчы булгангадыр, күңелемә бик яхшы йогынты ясады. Алдарак 2 ел алда мин аны Тинчурин театрында да галәм рәвешендәге спектакль буларак күргән идем. Бу яңа форма. Бу бәлки бөтен тамашачыларга да җәлеп тә итмидер, ләкин аның үз тамашачысы булуына мин шикләнмим. Менә вазгыять үзгәрде, менә 2 сәгать шигырь укыдым мин. Укыйм инде, һаман дәвам итәм программа. Сез мине белмисез дигән. Теге һаман маймылланып йөргәч, сәхнәдә юмор комедия спектакльләрендә шундый шигъри дөньяга кирип киткәч, Филипенко килде, Александр Филипенко, филармониягә мин шунда очрашу булды инде. Ул шигырьләр укыды. Мин моңа сырым үзем шигырь укыгач, мәйтәм ничек менә. Ул әйтә, бер 15-20 еллык сәхнәгә менгәч, 20 ел электер. Шигырь укый башлыйсың, кулчабалар сызгыралар иде халык. Не, шундый бүтән Ризасызлык белдерә. Хәзер чыгып, берничә аваз саласың шигъри, әле күплегенең башлыгына тыптың каласың. Мен үземнән беләм. Ничек тәнәфессез 2 сәгать буе түзеп утыралар дип аннан әле бетте халык китми. Мин бит инде монда гына Башкортстанда, бөтен җирдә менә күпме җирдә бу 2 сәгать буе шигырь укып. Нәрсә дигән сүз бу? Без менә моның турында сөйләшә башланабыз. Тамашачының зәвыгы үзгәрә дигән сүзме? Тамашачы үзгәрәме? Тамашачы үзгәрә, җәмәгать заман үзгәрә, вазгыять үзгәрә. Вазгыять беренче тизлек буенча. Без менә 24 сәгать, бит физик безнең вакыт. Теге мин аңлатам инде, яшел помидор менә ул үзенең күләмен җиде, ну әле кызармаган. Әле җитлекмәгән. Биологик вакыт, физик вакыт 24 сәгать, биологик вакыт 15-16 сәгатьтер хәзер. Шуңа күрә йокы туймый, үзебездә кесә телефоннар өлгермибез, анда чабабыз, монда чабабыз, машинада һаман үзебез. Элек вакыт бүтәнчәрәк үтәдер. Иркенрәк, җәйлебрәк. Менә теге бар бит. Долгими зимними вечерами. Нинди инде андый озын кышкы кичләр бар хәзер. Bütün kişiler bir türlü ilgilen bulmayın. Bir gene söz әйтеп уздылар. Менә әгәр дә драматик әсәрнең иштәлеге булса, чыннан да, әгәр дә менә шу тулып торса, аны халык карар. Ләкин аның тагы бер ягы бар. Менә шушы әсәрне хәзерге вакыттагы менә бу клиплы уйлау дип әйттегез бит. Ул клиплы уйлау үзенең ниләре бар аның. Теге кагыйдәләре бар. Үзгәреп торырга тиеш, ничә секунд сайын. Тиз туялар димәк. Узак карап тору. Менә шулай үзгәреп торырга тиеш. Һәм шушы спектакльне куйган вакытта менә шуны кулланып куярга була бит. Менә шушы сценкаларның тизрәк үзгәреп торуларының элекеге шикелле зурга сузып түгел, менә аны бераз кысып та уздырырга. Димәк, театрлар бу вазгыятькә яраклашырга тиеш дигән сүзме соң? Яраклашу дигән әйбер түгел ул. Ул бездәген шушы вакыт белән бергә барабыз. Тәкъдим итү менә шул менә шул бөек әдәби материал әсәрләрне бүген Фәнис әйтте бит. Клип менә шуны бүтән яшь режиссерлар, талантлы режиссерлар бүгенге халыкка яраштырылып икән, тамашачыга яраштырып бирү кирәк барыбер. Әйдилү, сез сизәсез менә бу тамашачының үзгәргәнен, гомумән, менә еллар узу белән, чыннан да зәвык һәм шул ук театрларга мөнәсәбәт үзгәрәме икән, ничек уйлыйсыз? Әлбәттә үзгәрә. Без инде күбрәк балалар белән эшләгәч тә, менә инде быел мин Курчак театрына эшләгәнгә 20 ел, сентябрьдә ул теләсә. Һәм мин инде чагыштыра алам, ул мин театрга килгән вакытта гына балалар ничек иде, хәзер ничек. Әлбәттә, хәзер инде башка төрле кабул итәләр. Ул инде драматургияның башка вакытта теге җылап утырганда хәзер көлеп утыру түгел, әлбәттә. Тик барыбер хәзерге балалар, алар компьютерда, интернет аркылы күбрәк укымасалар да барыбер күп беләләр. Минем балалардан гына, мин аларга сөйләмим дә, алар китап укыганнарында теге мәктәп программасын гына укыйлар. Тик барыбер алар бик күп беләләр. Чөнки интернет аркылы һәр вакыт тулланып торалар. Һәм шулай ук спектакльләрдә дә элекеге, әлбәттә, хәзер инде безнең стандартный ширмовой спектакльләр алар инде арткы планга китте. Чөнки алар барыбер теге прошлый век диләр инде. Мин үзем режиссер буларак ширманы куям. Театрда минем спектаклем бара, Волки Семеро козлят. Бик яратып карыйлар тамашачылар. Тик барыбер режиссерлар алынмыйлар.
барыбер эзләнәләр, барыбер яңа алым белән шушы хәзерге вакыттагы, хәзерге вакыт белән тәрбияләнгән балаларны инде шаккаттырырга кирәк. Безнең тапшыру вакыты төгәлләнә. Һәр кайсыгыз да менә кыскача гына 2 җөмлә белән театрларның менә бу елгы яңа сезонга әзерлеген бәяләүдә нәрсә таян ноктасы булып тора икән. Әнис әфәнде, сездән башлап. Әлбәттә, безнең булган тамашачыларыбызны югалтмыйча, менә шушы асыл кыйммәтләребезне югалтмыйча, булган тамашачыбызны саклап һәм әлбәттә яңа әсәрләр белән аларны монда бик популяр сүз булды бүген шаккаттыру менә шушы. Әлфәт әфәнде, сезнең фикер. Һичшиксез театрыбыз үзенең иң матур традицияләрен яклаган һәм саклаган хәлдә киләчәккә карап бүгенге вазгыятькә туры килеп эшләргә тиеш. Фәнис әфәнде, сезнең фикер. Менә безнең хәзерге вакытта Туфан Имамутдинов җитәкчелегендәге труппабыз бар, нык труппабыз бар һәм үзебезнең тамашачыбыз бар. Менә алар безнең таяну ноктасы. Дилүс, сезнеңчә нәрсә булып тора таян ноктасы? Безнең инде шушы ничек әйтим, безнең театрда хәзер без һәр вакыт алга барабыз, чөнки Илгиз Гыйзнурович килгәч инде ул театрны әлбәттә башка таба борып, башка алымнар белән безгә спектакльләр куя. Минемчә, безнең таяну ноктасы менә шушы туктамыйча һәр вакыт эзләнеп, һәр вакыт яңа материал белән эшләп барырга һәм безнең тамашачыбызны аның белән бергә инде әңгәмәдә торып. Раил әфәнде, сезнеңчә менә яңа сезонга? Минемчә, менә шушы 1-2 ел эчендә дөнья менә шулай асты өскә килгән замана, бөтен нәрсә бүтәнчәрәк карый башларга кирәк булачак. Театр дөньясында да үзгәрешләр көтелә, зур үзгәрешләр, нык үзгәрешләр. Чөнки тамашачыга бүтән төрле ракурстан, бүтән төрле продукция биргә туры киләчәк. Нәкъ шулай үзгәрешләр бар, дөрестән дә тормыш бер урында гына тормый. Һәм әлбәттә инде һәркем үз юлын сайлаган кебек, үзгәрешләр дә һәркемнең булып тора. Сезнең белән сау булашабыз, исәнлектә күрешергә язсын.